Мен шыннан да артық нервы жоқ. Марат, бек зор рахмет сеңа, достым. Эй! Әйбет! Бұл менің нервный тек. Проблема жоқ. Бар задача. Мында мен ихлас, мында мен өзім. Мен бек көп Татар эстрадасы өлкәсендә эшлим. Юктыр, мошенниклар түгел сыман. Данир Исламбаевич, ғафу ет мені. Сәлем дуслар, сезнең белән мин Айгөл Борханова һәм сез Килдек Китап шоуның яңа чыгарылышын карыйсыз. Бүген бездә кунакта кем дисезме? Ул Данир Сабиров, Марат Яруллин, Салават Сәкиевич үзе һәм инде әлбәттә Рамил Шарапов белән эшләгән кеше. Кем әлеге артистларны берләштерә дисезме? Ул әлбәттә Марсель Махмутов. Сәлем, Марсель. Хәерле кешеләр, исәнмесез. Марсель Махмутов, иң текә җырчыларның клиплары режиссеры, автор башкаручы, актерлык осталыгы остазы, иҗатны җаны, тәне белән ярата, балыклар йолдызлыгында туган. Ничек хәлләрең? Аллага шөкер, менә бүген бердән-бер ял, ниһаят. Әйе, һәм син бездә. Без бергә бүген ял итәчәкбез синең белән. Әлбәттә. Әлбәттә. Син бизнесмен да, шоумен да. Алып та барасың. Күп әйберләр белән алып та кайтасың. Һәм синең үзеңнең компанияң барлыкка килде. Махам дип атала бугай. Әйе. Анда мәктәп. Шундый матур итеп әйтсәң. Мен шулай да беләм шул. Анда мәктәп тә бар, анда актерлык осталыгы да бар, анда event management та бар, анда барысы бар. Шулар турында әзрәк кенә безгә сөйләп китәләр. Бу минем күптәнге хыялым иде инде. Элегелектән шулай менә шушындай үземнең шушындай структура, шушындай институт, шушындай бер үзенә күрә бер предприятие барлыкка китерү иде минем күптәннән. Шуңа күрә ниһаят мин бу хыялыма ирештем, дисәм дә була. Аллага шөкер, менә ничек мин яшь вакытта күз алладым. Буларның барысында ул менә хәзер бәлкем мин шул яшькә килеп җиткәнмендер. Хәзер барысы да менә мин теләгәнчә бара. Клиплар төшерү эше кайчан башланып китте? Мин әйтәм инде йолдызлар белән син хәзер күп эшлисең. Аны алар арасында Марат Яруллин да бар, Данир Сабиров та бар, Салават абый да бар. Алар бит инде шундый тигез зур кешеләр дип әйтәсем килә. Ничек эшләп киттең алар белән? Беренчедән барысы да дөресен әйткәндә, минем иң беренче бәлкем бик зур проект ул Данир белән башланып китте. 2 юбилей дигән моноспектакль тәкъдим иттек без тамашачыга. Бу эксперименталь жанр иде. Чөнки беренчедән моноспектакль булу белән бәйле Данир бер үзе генә сәхнәдә һәм сәхнә күренеше белән бергә, экранда күренеш бергә ялганып шулай бардылар. Бу тамашачыга Татар эстрадасында беренче тапкыр тәкъдим ителгән материал иде. Шушы материалны Данир миңа ышанып тапшырды. Мин аны үзенә күрә илһамланып, канатланып эшләдем. Бу минем эстрадада бәлкем әле шулай беренче адымнар гына иде. Һәм шушы бер мине канатландырды. Шушында мин үземнең бу әйбергә ничек кенә теге пафос яңгырмасын, сәләтле икәнлегемне аңладым. Һәм бу өлкәдә ниндидер яңалык кертергә мөмкинлегем бар икәнлекне аңладым. Моңа мин әлбәттә бу минем актерлык осталыгы ярдәм итә. Бу иң беренче фундамент. Мин төрле генә күп кенә сораулар бирәләр миңа, син кем беренче очракта, режиссермы, сценаристмы? Мин беренче очракта актер. Һәм бу фундаментальная база. Һәм мин моның белән һәрвакыт, һәрбер эштә, һәр даим кулланам. Менә безгә хәзер Марсель Махмутов үзе килдеме, әллә ул берәр роль уйлыймы хәзер? Юк, Марсель Махмутов үзе килде. Роль белән. Роль бары тик кирәк вакытта гына. Монда мин ихлас, монда мин үзем. Без уенны башларга әзер, мин сиңа хәзер кагыйдәләрне сөйләп китәм. Әйдә. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекне әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, дустыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Яхшы. Ярый. Димәк, без әзер башларга? Мин әзер. Дуслар, без уенга күчәргә әзер. Башлыйбыз. Беренче сорау. Синең
бер бик популяр социаль челтәреңдә ничә актуаль түгәрәк бар? Инглизчәләп әйтсәк, highlights була инде. Синең җавап вариантларың 46, 47, 48, 49. Санап утырасың микән шул highlightсларны? Юк, әлбәттә. Син аны нәрсә икән беләсеңме? Әлбәттә. Интуицияны эшкә кушып, Әйе. бу саннарда әллә нинди аерма булуны күздә тотып, Әйе. 48 дип әйтеп карыйк әле. 48 дип уйласаң. 46. 46 дип уйласаң. 47 дип 46. Бәлки 49-дыр. 46 булсын айда. 46 булсын? Yok, 47. 47 булсын. 47 булсын. Һәм соңгы җавап 46. 46. Дуслар җавапны алды, һәм дөрес җавап. 48. Беренче җавап дип шул 48-не әйткән идем. Карале, мин моннан соң санап барачакмын бу түгәрәкләрне. Сонда барырсың, әлбәттә, әйе, һәм бәлки сиңа тагын сорау бирерләр шундый дип. Кем белә, Ничә highlight бар синең дип, әйеме? 48. 48 highlightsың бар. Дөрестлек яки гамәлгә күчәбез инде хәзер. Нәрсә сөйлисең? Әйдә, дөрестлек булып карасын башта. Башта дөрестлек булып карасын. Дөрестлек вариантын сайладык. Эшләгәндә уңайсызлыклар күбрәк китергән артист кем? Эшләргә авыр булган бәлки. Хәзер әйтәм. Біраз гына үзен тәкәббер тоткан артист. Барыбер ни дисәк тә бит артист та кеше. Дөрес. Син гади һәм аңлаешлы булырга тиеш. Ләкин кайбер артистларның ул әлбәттә аннары сөйләшә бергә эшли улай берне без урынына утыртабыз. Ләкин менә беренче күрешкәндә, беренче очрашканда, беренче бер-береңне аңлаганда менә бу тәкәбберлек бераз гына эшләргә комаучаулый. Кайберәүләргә шулай дип әйтәсе килә. Әйдә, бераз гына Простойрак. сөйләшик әле. Зинһар өчен. Менә шулай. Кем булды соң инде бу кеше? Мин бик күп татар эстрадасы өлкәсендә эшлим, әйтәсе килмә аерып. Аның күренешен әйтә аласыңмы? Күренеше? Обычно. Әйе, ничек йөри? Ул озын буйлы. Бик тә белмим, ничек дип әйтергә, популяр. Һәм җитеп торыр, наверное. Марат Ерөлин түгел микән? Юк. Марат белән без бик якын дуслар. Марат кебек. Мин шаяртам гына. Марат кебек гади, аңлаешлы һәм простой егет юк. Гомумән, ул минем эстрада иң якын дусларымның берсе. Без дуслар күбрәк. Карале, менә без синең белән сер итеп кенә монда гына сөйләшик әлеме? Менә мин аны безнең шоуга чакырасым киләдер. Синең аша аңа чыгып булмас микән? Бул әлбәттә. Бәлки без синең белән сөйләшеп куярбыз. Әгәр дә син миңа бер-ике подсказка Әлбәттә. Итәгә үк чакырам аны. Иртәгә үк концерттан миңа килә. Без проблем. Ярый, без аның турында шоу беткәч, тагын ипләп сөйләшербез. Яхшы. Без хәзер икенче сорауга күчәбез, дуслар. Мин сиңа инде әйткән идем, Рафил Галимуллин белән синең дустың белән без сөйләштек дип. Менә хәзер аннан булачак бер тарих. Сезне бәйли торган бер күңелле бер тарих булачак. Мин сиңа аны укып китәчәкмен инде, аның сүзләреннән булачак бу. Яхшы. Рафил сөйли. Кич белән банкет икәне исебезгә төште. Банкетка барганда Марселның костюмы онытылып калганы исенә төште. Икенче бер искә төшә уже. Театрдагы бер костюмны алырга булды Марсел. Барып җиткәч кенә әлеге костюмның үтә зур булганы ачыкланды. Замилович Юрий кечкенә баш кырыенда ике зур-зуң иңшәләр. Сорау. Әлеге костюмның төсе нинди иде? Синең җавап вариантларың: куе зәңгәр, куе яшел, куе шәмәхә, куе кызыл. Әлеге тарихны син беләсең микән? Әйе, бу әлеге тарихны мин беләм. Ризвановичка бик зур рәхмәт. Бу тарихны исенә төшергән. Сез бер-берегезне әтигез исеме белән йөртәсез, әйме? Замилович, Ризванович. Әйе. Без шулай күнеккән. Яшьләр театрында эшләгән дәврдә иде бу тарих. Шулай театрда без бирелеп эшләйдек һәм банкет булачагында баштан чыгып киткән инде. Шулай итеп искә төште дә бу. Мин костюмерга кердем дә әйтәм, миңа срочно бер
яхшы нормальный костюм керек дип әйткәч, алар миңа размерында карап тормыйча. Ну, Рәхмәт Балахметович Сафинның костюмы иде, бу шуны әйтергә кирәк. Татарстанның һәм Россиянең халык артистының костюмы. Әллә нинди костюм түгел. Әллә килде китте костюм түгел. Китте костюм түгел. Шу костюмны кигәч кенә үземне теге кай вакыт яшь сабый малайлар әтиләрнең костюмнарын киеп зур шундыйрак костюм булды ул. Ялгышмасам, куе зәңгәр төстә иде ул костюм. Куе зәңгәр төстә иде костюм. Һәм дөрес җавап. Куе яшел төстәге булган бу костюм. Ничего себе. Син шаккатып калдың әле. Бу куе яшел дип Рафил әйтте менә. Әйе. Куе яшел төстә дип Рафил. Рафилгә дөреслеккә гамәлне шалтыратып әйтеп булмы? Куе зәңгәр төстә. Әйдәгә шалтыратыйк Рафилгә. Куе зәңгәр төстә иде ул сыман. Яра куе яшел булсын. Нәрсә сөйлибез, дөреслек яки гамәл? Нәрсә сөйлибез соң без? Дөреслекне сөйләсәк, мин синең сорауларыңнан бераз гына куркам. Гамәлне әле без сайламадык, кайда гамәл булсын. Данир Сабировка шалтыратып. Так. Шундый сразу. Юк, концерт түгел микән аның хәзер шул. Юк, аның концертлары әле бармый. Ярар. Клипны YouTube'тан алып атканнар нишлибез дип. Исерек сөюмнән клибын YouTube'тан алып атканнар нишлибез. Плагиат дигәннәр һәм по правам не проходит дигәннәр нишлибез дип, аннан җавап алырга кирәк була безгә хәзер. Яхшы. Маратка әле шалтырата алмыйм, Марат концертта сиңа шалтыратам инде дип. Ярар. Сәбәп табарга кирәк. Дуслар, без Данир Сабировка шалтыратабыз. Данир Исламбаевич, гафу ит мине. Безнең Данир Исламбаевич белән аралар бик тә җитди. Һәм мин хәзер аңа шушы әйберне әйтәм икән, ул аны һичшиксез шаяру дип кабул итмәячәк. Безгә шул кирәк бит инде. Ул хәзер бик каты борчылачак. Атасын без аңа шалтыратачакбыз. Һәм көнөзен миңа шалтыратып нишлибез? Интектерәчәк. Данир Исламбаевич, хәерле кичләр, исәнмесез? Хәерле кичләр. Сөйләшергә уңайлымы сезгә? Бик озак сөйләшә алмыйм, брат. Алайса бик тиз генә. Просто Маратка шалтыраттым мин. Марат кызганыч хәзер теге телефонны ала алмый. Безнең YouTube'тан теге исерек сөюмнән дигән клипны алып ташлаганнар. Кызганыч пиратство һәм по правам буенча не проходит сыман дип язалар. Нишлибез? Да, не схалитсен, а суда не по правам почему не проходит? Белмим шул, менә үзем дә шаккаттым мин дөресен әйткәндә, ничектер плагиат дип язалар бугаялар. Якобы андый җырмы, сценариймы, сюжетмы андый бар сыман. Ничек уйлыйсың, Даниска шалтыратмы икән? Не может быть такого. Данис шалтырат, ул обычно шарит там әйберләрдә. Ярар, аңлашыл. Ире сөйләшә, ул вообще нык шарит Данис там әйбердә. Ага. Мы же не плагиатели, ни мелодию, ничего абсолютно. Абсолютно, бу бит инде безнең фикерләп, үзебез фикерләп, уйлап тапкан сценарий ялгышмасам. Ну да. Данис кайт, если что, нам нужен поймать. Вообще, гомумән, сез үзегез нитмәдегезме анда берәр ситуация булмадымы, Исламбаевич? Сез карамадыгызмы? Юкмы? Юк. Сезгә язмадылармы шәхсән? Юк. Просто миңа шәхсән яздылар, алып атыгыз дип, потому что анда бөтен җирдә сценарист һәм режиссерның исеме минеке тора. Менә эләкте. Ну күрсәтсеннәр, в чем где плагиат, что нәрсә белән и. Яра, мин в общем сезне, если что, сезгә шалтыратсалар буламы алар? Сезнең номерны калдырам. Ладно. Кемнәр соң микән? Бер мошенниклар булып чыкмады только машина. Юктыр, мошенниклар түгел сыман. Булай нормальный кешеләргә шаганалар. Лучше мені бирмә, или юристны Тимурны бирик бездән. Шулай хәл итерләр. Нормально, баш бәләс түгел бердән решим. Яхшы, рәхмәт. Да. Исән сау. Нормально, рәхмәт. Решим. Шиша алмый торган сораулар юк. Данир Сабиров өчен. Әлбәттә. Синең кулларың да калтырады, әзрәк кенә калтырап тора. Чөнки тагын бер кат әйтәм, Данир Исламович минем дус булуына карамастан, без менә шулай теге, мин аңа юктан бардаңына шалтыратмыйм. Ул да шулай юк. Бары тик эш буенча гына, бары тик серьезный җаваплар буенча. Ничего лично, только бизнес. Хәзерге вакытта бу бик серьезный запрос булды. Рәхмәт, бик зур. Бу бары тик
Сезнең тапшыру өчен генә. Без рәхмәт бик зур. Без әйдә инде аңа тагын бер шылратык, если что, дип курыкма дип бу безнең килде китте шоудан әйдә бу дип. Алайса инде хәзер нервлана. Стрессовая устойчивость касин проверканы прошел дип әйтсәң була. Да, Марсель. Данир Исламбаевич, бик зур рәхмәт сезгә. Мин әлеге вакытта килде китте тапшыруында утырам. Бу махсус шалтырату иде сезгә в общем. Сез стрессоустойчивостьны үттегез, монда бөтен кеше сезгә кул чаба. Килде китте шоуда көтеп калабыз сезне, Данир абый. Килде китте шоуда көтеп калабыз. Исән сау. Бүтән килде киттеләрне утырмагыз мин белән. Шулай шулмай, шуңа күрә үзегез килегез. Исән сау. Рәхмәт бик зур. Все, Аллага шөкер, бездә фуф дип куйдык. Аллага шөкер. Булды. Дуслар, без киләсе сорауга күчәбез. Марат Яруллин һәм Данир Сабиров Исрек сөеменнән җыры клибында күпме кадр бар. Син бит режиссер һәм син аларны монтажлыйсың, әйме? Шуңа күрә син инде ничә анда кадр икәнен, ничә анда план бар икәнен беләсеңдер. Шуңа күрә без сиңа бу сорауны бирергә булдык. Бу авыр сорау. Әйе. Чөнки мин моны принципиаль рәвештә монтажлаганда санамадым. Кайсы клипларны син санап утырасың кадрлар? Берсен дә санап утырган юк. Шуңа күрә Күбесе интуитивный монтаж дип аталал, күбәйбер шулай монтажлана. Синең вариантларың 104, 105, 106 яки 107. Әмәл классы килмидер инде, дөреслектә әйтәсе килмидер. 105 булсын. 105 булсын дип уйлыйсың. Шулай булсын әйдә. Ну, демәк, дуслар, без дөрес җавап. 106. Бер генә кадрны төшереп калдыргансың син. Нәрсә эшлибез инде хәзер дәреслек кыл. Әйдә дәреслек булсын бу юлы. Дәреслек булсын. Хотя подожди. Гамәл булса хәзер тагын берәрсенә шалтыраттырасыз бит инде сез имә. Алай дип әйтмәсен? Бийтәсезме, җырлатасызмы? Юк, андыйларда түгел. Сөйләтәсезме? Бәлки. Алайса... Юк, алар гамәлләр бик кызык гамәлле. Алайса гамәлләр булсын. Алайса гамәл булсын. Булсын гамәл. Дуслар, без гамәлне сөйләдек. Һәм сиңа гамәл. Килде китте шоуга бушлай промо-ролик төшерергә. Без дә үзебезгә рәхәт алып калык дип әйттек. Менә сиңа, Безгә рилс таярый. Яки сиңа әле идеялар тупларга кирәк. Уйларга кирәктер, тупларга кирәктер монда әзрәк кенә. Әйе, төпле булсын бу видео, әйме? Обязательно. Марсель Махмутовның төпсез килде китте видеолары юк. Әлбәттә. Бәлкем бардыр, кем белә. Ким ялай дип санамын. Әйдә без все-таки әзерләник. Әйдә әзерләник. Булсын бу чынлап та имиджевый промо-ролик. Әйе, без бик шат булабыз моңа. Һәм бәлкем аны бу мөхиттә түгел, ә башка мөхиттә төшерергәдер дигән фикер. Килде әле башма. Кем чираттагы кунакны чакыру ысулын күздә тотып промо-ролик төшерергә дигән фикер бар. Без синең белән сөйләшеп бетерербез бу моментлар турында. Датасын һәм минем Махам группның исполнитель директоры Найля Максимовна белән хәл итәргә кирәк. Найля Максимовна белән сөйләшеп кенә торабыз. Димәк, Найля белән без сөйләшәчәкбез, вәгъдәләштек. Без кул кысык инде. Рәхмәт бик зур. Киләчәктә дә эшләрбез. Дип ышанып калабыз һәм киләсе сорауга күчәбез, дуслар. Май кулинар шоуның Гүзәл Уразова белән булган чыгарылышта син 21 минут 01 секундта нәрсә дип әйттең? Әлеге сораудан соң Май турында сөйләшеп тә китербез, ләкин әлеге сорау. Синең синең җавап вариантларың артык нервы юк. Аларның аккаунтларында гөл, кирәкле кишер сабагы. Безгә синең дөрес сөйләвең кирәк тә. 21 минутта нәрсә дип әйтте икән Марсель Махмутов Гүзәл Уразова? Артык нервы юк дигән әйберне мин гомумән әйтә алмаганмындыр. Андый сүз миңа килешеп бетми. Аларның аккаунтларында гөл дигән фикерне мин әйтергә мөмкин. Нәрсә турында икән бу? Бу хейтерлар турындадыр бәлкем. Чөнки
күп кенә артистларның, хейтерларның авкаларында теге социаль челтәрләрдә дип әйтик, гөл утыртылып куелган, я тәрәзә, я чәчәк. Ләкин алар үз түгел. Я бәлеш. Я бәлеш. Кирәкле кишер сабагы дигән безнең рубрика бар иде, ул тапшыруда алай дип әйтергә мөмкинмен мин. Безгә синең дөрес сөйләвең кирәк тә дип әйтергә мөмкинмен. Әйе. Димәк, Димәк, без Мин- сойлыйбыз. кирәкле кишер сабагы дигән җавапны сайлыйм. Ә син подсказкалар аласың килмәме? Әйдә, алып карыйк. Әйдә. Син миңа матур итеп күз кыстың. Оф, бу минем нервный тик. Үзеннән үзе килеп чыкты. Икенче һәм өченчене алып атабыз. 1 һәм 4 кала безнең. 1 һәм 4 кала. Әйе. Былай торып җи, күз яшьләреңне. Ярар, безгә синең дөрес сөйләвең кирәк тә булсын. Шулай дип уйлыйбыз һәм дөрес җавап дуслар. Артык. Эй! Әйбәт. Слушайте, мне чыннан да артык нервы юк. Мин әлегә бернинди барлык сорауларга да дөрес җавап бирмим. Безгә шул кирәк тә бит инде. Башың ошама? Артык нервы юк. Нервы юк дип. Аңлашылды. Менә нишлибез инде хәзер дөреслеклек яки гамәл Әйдә. тагын. Дөреслеклек булсын әйдә. Дөреслеклек булсын. Без синнән дөреслеклек соравын сорыйбыз. Артист белән эшләгәндә нәрсәгә әзер булырга кирәк? Син бит инде артистлар белән күп эшлисең. Шуңа күрә нинди навыклар, нинди Иң беренче. сыйфатлар булырга тиеш синдә? Иң беренче сыйфат артист белән эшләгәндә син стрессоустойчив булырга тиеш. Бусы бер. Һәм бераз гына психолог булырга тиеш. Чөнки концертны чыгарыр алдыннан 2 атна кала син артист дулкынлана борчыла. Вакыт аз калган сайын моны нишләргә иде? Монда бит нишлисе иде дигән менә шушындай дулкынланулар башлана артистта. Менә бу очракта шулар белән эшли белергә кирәк. Мин шаяртып кына артистларга әйтәм дә, бәлкем тиздән мин үземнең продюсерлык үзәгемдә шундай ярдәм горячий телефон иштерәчәкмен. Мәсәлән, анда концерт җитүгә 1 атна кала, шалтыратып сөйләшү, 1,5 миллион сум. 3 көн кала шалтыратып сөйләшү анда. 5,000 концертның көнендә тынычландыру артистны. 50,000. Менә шулар белән эш итү кирәктер, чөнки менә бу күп кенә артистларга мөрәҗәгатем минем. Алар дулкынланмыйча, без бит инде бер эш өстендә эшлибез. Минем дә эшнең яхшы качествода булуын теләк бик зур. Аларның да шулай ук. Монда беркем без бары тик бер-беребезгә ярдәм итәргә тиеш. Сез бер командада. Әйе, бу очракта бәлкем теге эмоцияларга бирешмичә, күбрәк йөрәк белән түгел, салкын фикер, акыл белән фикер йөртергә кирәк дигән мөрәҗәгатем бар артистларга. Күбесе инде хәзер бу әйбергә мине белән эшләүдән генә түгел, гомумән бу әйбергә әкренләп өйрәнә башлады. Чөнки проблема юк, бар задача. Ул задачаны бары тик Дөрес шишергә генә дөрес кирәк. кишергә генә кирәк. Димәк, сиңа психолог булырга кирәк Һәм үзеңә дә стрессны җиңел кабул итәргә кирәк. Әйе. Итә белергә кирәк. Дуслар, менә шулай итеп Марсель Мәхмүтов безнең психолог булачак тиздән. Әгәр дә берәр нинди сорауларыгыз булса, һәрбер Мөрәҗәгать пәнҗешәмбе кичке сәгать 7-дә 892-74. Бу шаяртугына булды инде, без дөреслекне алдык. Хәзер килешәбез киләсе сорауга, дуслар. Синең 2 июнь көнне бер бик популяр социаль челтәр битеңә кызык бер видео куйгансың. Хәтерлисеңме? Әлегә юк. Анда синең иреннәрең дә бик матур кызыл помада белән буялган иде. Аха. Әлеге видео язмада синең шарфың нинди төстә иде? Аклы алысулы, аклы каралы, аклы сарылы, аклы кызыллы. Һәм нинди роль уйнадың син килеп тә? Әйтеп кенә җибәр әле шуны. Ул әлеге дә баягы шушы Марат Яруллинның туган көн концертына оештырылган видео контентта корреспондент Марселя Мәхмүтова образы иде. Марселя Мәхмүтова.
Бик кызыклы килеп чыкты ул образ. Мен аны карый да алмадым. Комментарийларда язганнар иде. Каян карап була бу видеоны дип мин дә эзләдем, ләкин таба алмадым. Шуңа күрә сорарга булдым Аны сине. тиздән чыгарачакбыз без. Менә сорауга килгәндә. Шарфик бар иде синең бик матур. Карыйсың аны истә түгел. Карыйсың аны истә түгел так. Аклы каралы түгел, хейшиксез. Аклы каралы түгел дип уйлыйсың, ярый. Хейшиксез. Может, Маратка шалтыратыргадыр. Шалтыратып карыйк. Шалтыратып карыйкмы? Әйдә, шалтыратып карыйк. Көчле тавышта сөйләшергәме? Алло. Марат Максутович, хәзерге вакытта мин килде-китте дигән тапшыруда утырам. Шаян ТВда. Һәм миңа менә шундый сорау бирделәр. Һәм мин сиңа шалтыратырга уйладым. Минем бер подсказка бар, ул дустыма шалтырату. Марселя Махмутованың муйнында нинди төстә шарф булды? Аклы каралы, аклы кызылы, аклы сарылы һәм аклы алсулымы? Марселя Махмутованың. Күпме минем вакытым бар? Мин әлегә вакытны бераз гына сузып торырга мөмкин. Син матур гына әйттереп кирип чыгып 40 секунд диләр. 40 секунд вакытың бар синең. Әйдә мин әзрәк сөйләштерә торам, син матур гына әйттереп. Ничек хәлләрсең вообще? Аллага шөкер, үзең ничек? Нормально в целом. Безнең концерт диде, стерле тамакта. Китаннан сәгать ничәдә башланасың ул? Башланамы инде? Хәзер башлана уже. Алла. Икенче часть хәзер безнең булачак. Ярай, ничексең? Халык күпмесең? Тамашачы. Тагы бер тапкыр соравың ничек иде? Әлеге видео язмада минем шарф нинди төстә иде? Анда менә Марселя Махмутованың. Аклы алсулы, белый розовый, аклы сарылы, белый желтый, аклы каралы, белый черный, аклы кызыллы, белый красный. Мин конечно хәтерләмим, но минем уйлавымча аклы каралы иде. Аклы каралы иде. Рәхмәт сезгә, Марат, бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең хәтерегезгә шаккатам иде мин. Мин ышанып калам ярдәм иткәнемә. Да, әйе, сезгә менә монда бер мөрәҗәгать бар Айгөлнең. Тыңлыйсызмы? Марат, без сезне Шаян ТВ каналының килде-китте шоуына көтеп калабыз. Килегез, зинһар. Рәхмәт сезгә. Килермен сезнең килде-китте дигән шоугыз белән. Обязательно. Әйе, Сәламнәр. Сез бит килде-китте кеше түгел, шуңа күрә сез безнең килде-китте шоуга килергә тиеш. Марат, бик зур рәхмәт сиңа, дустым. Уңышлар. Көтеп калабыз. Рәхмәт сиңа. Пока. Без җавапны алдык. Ул сиңа, син әйттең, каралы, аклы түгел, точно дидең. Ул сиңа каралы, аклы дидең. Маратка ышанам мин. Маратка ышанам. Менә ничектер күңелем бар, бер Маратка ышана. Күңелең шул вариант, җавап вариантына ята. Аклы каралы булсын әле. Аклы каралы булсын. Демәк, дуслар, дөрес җавап. Аклы каралы. Марат сиңа бик дөрес җавап бирде. Марат сиңа бик рәхмәт. Менә ул аны хәтерли. Ул аны хәтерли. Анда синең шундай теге алсу кәштемең дә бар иде, шулай торып, кызыл помадалар белән. Беләсеңме, шундый гаҗәеп әйбер, менә анда без бит инде бу контентны аның туган ягында авылда төшердек. Күп кенә ирләр Помада ышандылар минем Марселя Махмутова икәнлеккә, һәм күбесе хәтта машинада утыртып алып барып. Син аларга утырдыңмы? Рәхмәт, бик зур. Шуңа күрә мин ул образда бик органичный. Органичный күренәсең. Шул хәтле органичный кай вакытта, хәтта кайбер ир-атлар белән сөйләшергә куркыныч. Ышаналар димәк сиңа ир-атларда. Әйе. Син бит өчен актер, шуңа күрә сиңа ышаналар да. Бәлкем. Әйе. Без күчәбез киләсе сорауга. Прикинь, реально, не. Это прокатишь? Садист. Еще бер укытучы. Без, короче, укытучы бардык интервьюларга. Бер укытучысы әле дә сорап ята икән минем телефон номерны. Ир-ат укытучы. Да. Бирерләр микән соң? Синең барлык социаль челтәрләреңдә аларсының бик күп, бихисап. Язылучылар саны күпме? Барлыгы. Барлыгы. Монда керә Махам Event, Махам Group, Махам School, Банкет Валенсия, әле тагын бар, әйме? Һәм Марсель Махмутов үзең инде һәм ВКонтакте социаль челтәреңдә битеңдә әйе. Синең җавап вариантларың 49971. Мин бу сорауга җавапны
Тағайын білмеймін инде. Белмисең инде, безгә шул кирәк. Шуңа күрә сезгә шул кирәк, ә миңа Ул кирәк түгел. Шуңа күрә мин киттем. рахмәт сезгә. Ярак, әйдә былай булсын. Бер генә секунд. Программа шоу интуиция. 49973 өченче Җавапны сөйләбез? Өченче җавап. Ярар. Без әлеге җавапны кабул итеп алабыз һәм дуслар бер җавап. Бер кешегә генә син тагын ялгыштың. Кызганыч. Кызганыч. Нәрсә сөйләбез? Дөрестлек яки гамәл? Әйдә дөрестлек бәлки. Әйдә дөрестлек, бәлки. Бәлки дөрестлек. Әйдә дөрестлек булсын, бәлкем. Бер клиптан синең керемен күпме? Тан-тарарарам. Хәзер. Так, бер клиптан. Кайсы клиптан? Кайсы клиптан? Соңгы клибыннан? Соңгы клиптан. Аның прям конкрет Суммасы кирәк идек дип әйтәсем килә минем. Ләкин син әлеге сумманы контракт буенча яки договор буенча әйтә алмыйсың икән, безгә диапазоны да ярый. Гомумән алганда төрле клиплар бар. Төрле бюджетта бар Төрле инде. бюджетлар бар. Алар әлбәттә сценарийга бәйле. Кемгәдер җәелеп киткән сюжетлы сценарийлар ошый. Кемгәдер күбрәк визуал студияда бар тик теге хореография, ниндидер төрле декорациялар белән кулланылган. Әгәр дә ул бер көндә төшерелә икән, мәсәлән, Берничә көндә төшергән клиплар да бар. берничә көндә төшерелгән, 3 көн төшерелгән клиплар бар, 2 Шул көн 3 минут төшерелгән өчен, клип бар. мәсәлән, әйме? Әйе. Ну, Марат Геруллиларның, менә инде әле эшлисең бит алар белән, аларның 10 минутлы клиплары да бар, аларның күп тә бардыр инде. Ну, шуны әйтергә кирәк, аларга бу һәр хәлдә бераз гына җайлырак булды, чөнки алар анда икәү. Әйе. Аңлыйсың име? Гомумән бәяләр булай. 70 меңнән алып 300 меңгә хәтле. Монда Ләкин, режиссура, әйе. сценарий, оператор, монтажлау. Дөресме? Әйе. Монтажлау керә. Менә калган ише локация, грим һәм төрле теләкләр, алар әлбәттә инде башка бюджеттан чыгып бәя. Ләкин безгә ясала торган промо-ролик булачак. Бушлай. Бушлай, дуслар. Без Я Рабби. Сизде минем күңелем. шундай сораулар булачакмы? Шундай сораулар булачагын. Менә бит. Аллага шөкер, заказлы булып кайтып китәм. Әйе, эш белән кайтып китәсең, хәзер уйлар булачак башыңда. Ял булса да эш булсын. Шулай булсын. Без киләсе сорауга күчәбез. Махым скул мәктәбендә әлеге вакытта күпме укучы бар? 40, 45, 50, 55. Үзеңнең укучылар саның беләсеңме икән син? Алар барысы да синең канатың астында эшләрләрме? Укыйлармы? Әйе, шуны әйтергә кирәк. Әйдә мин бу сорауга җавап биргәнче сиңа бераз гына әйтеп алам алар турында. Мәктәп турында да сөйли аласың, әлбәттә. Мәктәп турында. Беренче чыгарылыш белән без спектакль оештырдык. Ул танылмаган артистлар дип атала иде. Әйе. Алар чынлап та танылмаган артистлар, чөнки алар арасында юрист, бухгалтер, ит сатучы, чәк сатучы, адвокатлар. Шул кешеләрдән син актерлар Әйе, төрле кешеләр бар, ләкин аларның бөтенесен дә бары тик бер генә берләштерә, ул әлбәттә иҗатка мәхәббәт. Әйе. Без менә шулар белән спектакль оештырдык, һәм әйтергә кирәк, араларында бик органичный артистлар бар, алар белән эшләү җиңел. Әлбәттә инде аплуга туры китереп, типажларга туры китереп, алар сопротивление дигән әйберне әлегә белмиләр. Ничек дөрес итеп, камил итеп, образны эш итүне әлегә белеп бетермиләр. Ләкин менә типажларын дөрес куллансаң, алар искиткеч. Шунда ачылалардыр да. Шәхес булып ачылалар. Бөтенесе дип әйтерлек, бөтенесе дип әйтергә кирәк, безнең проектларда төшәләр, клипларда. Без күбесенчә үзебезнең
менә шушы актерлар мәктәбендә укучылар белән кулланабыз. Эпизодик рольләр, Эпизодик мәсәлән? рольләр, шул ук клипларда, мәсәлән, шул ук менә Марат Яруллин һәм Данирның клибында Руфинуш дигән блогер бар. Ул һәм башка төрле артистларыбыз, Рафи Җәләлиевларда, гомумән бөтен безнең проектларда безнең мәктәптә укучы артистлар төшә. Һәм мин моның белән бик канәгать. Ничә укучы бар дигән сорауга мин 50 дип җавап бирәм. Без 50 дип җавапны алдык һәм дөрес җавап дуслар. 50! Икенче дөрес җавабың булды инде бу синең. 50 дип син дөрес җавап иттең. Димәк, үз укучыларыңны беләсең. Әле без Наилә белән сөйләшкәндә, мәйтәм, бу сорауны мин синнән сорыйм дип, җавабын Наиләдән алдым мин. Наилә белән сөйләшәсез. Әйе, мәйтәм, Наилә, син әйтмә инде, мәйтәм, Марселга бу сорауны мин сорыйм дип, ул әйтә, минем үземә дә кызык ди, беләм икән, юк микән дип, чөнки бөтен теге кеше санын үзем саныйм ди, Наилә саный ди, Марсел түгел ди. Юк, безнең бу мин берсен дә шулай кызыксынып санаган иде, безнең бит инде шул социаль челтәрләрдә үзебезләре безнең чатларыбыз бар. Шушында бер кызык өчен санаган булды. Һәм шунда 50 иде. 50 иде. Әле бу сан үзгәрмәде. Әлегә юк. Әлегә юк. Ул Әле синең- тиздән күбәяшәк. Әйе, мин беләм. Әйтеп китәсеңме? Әйе, балалар, Әйе. ниһаять менә без балалар төркемен җыябыз. Алар 2 төркем булачак. Берсе 9 яшьтән алып 13 яшькә хәтле һәм икенчесе 14 яшьтән алып 17 яшькә хәтле булачак. Ни өчен 2 төркем? Чөнки әлбәттә һәрбер төркемнең үзенең кызыксынулары. Һәм менә икенче төркемдә ул әйтик 13 яшьтән 17 яшькә хәтле без махсус театр көллиятләренә, театр вузларына керергә ярдәм итәчәкбез. Нәрсәгә басым ясарга, аларны әзерлибез, шушы эш турларга әзерлибез. Шушы бер өстендә эшлибез. Чөнки күп кенә шәкертләр, мин бит үзем Казан театр көллиятендә дә укытам. Күп кенә шәкертләр килә һәм үзен тәкъдим итә алмау сәбәпле узмыйлар. Көллияткәләргә узмыйлар дип әйтәсез. Узмыйлар. Бу вакытта әгәр дә укытучы, устаз, психолог булып тукта, бу бала бары тик каушау аркасында гына, моның бит әле потенциалы бар, эчке дөньясы бик бай, моның белән эшләргә була дип фикер йөртә икән, бу очракта инде ул шәкерткә повезло дип әйтик. Менә шуңа күрә без шушы төркемдә дип әйтик, балаларны шушы бергә әзерләячәкбез. Дөрестән дә балалар белән эшләү бик авыр. Мин аны үземнән чыгып әйтә алам. Инде хәзер сез үзегездә дә балалар белән төркемнәр ясаячаксыз, шуңа күрә сезгә уңышлар теләп калабыз без. Барысы да алга барсын, барысы да әйбәт булсын. Сездә Махм Schoolга килегез дуслар. Рәхмәт. Махм. Дип куйган. Махм. Марсель. Ау. Син дөрес җавап бирдең бит инде хәзер. Без дөреслекне дә әйтмибез, гамәл дә кылмыйбыз. Һәм безнең сорауларыбыз бетте. Ләкин соңгысына да булса дөрес итеп җавап биргәнем өчен горурланам. Дуслар, безнең сорауларыбыз да бетте. Дөреслекне алдык, гамәл дә кылдык. Ләкин безнең тапшырубыз бетмәде. Шуңа күрә без хәзер сиңа бер рәхәт, матур бүләк бирәчәкбез. Менә син рәхәт кәнәфиләрдә утырган идең, әйме? Әйе. Менә без дә сиңа истәлеккә дип шундый бер матур кәнәфи бирәчәкбез. Рәхим итеп кабул итеп алыгыз. Рәхмәт сиңа. Безнең тапшырубызны искә алып утырырсың. Ничек кызык булды дип. Мин беренче тапкыр кәнәфи бүләк иттеләр миңа. Без шундыйлардан дуслар. Һәм мин беренче тапкыр аны менә шулай якыннан шатланып әйләндереп шатланып кабул итәм. Без бик шат. Рәхмәт. Рәхмәт сиңа килүең өчен. Дуслар, безнең Шаян ТВ YouTube каналына язылыгыз. Безгә комментарийлар языгыз һәм әлбәттә лайклар куегыз. Кайсы йолдызны көтеп каласыз? Без сезнең белән саубулашабыз. Сезнең белән мин Айгөл Борханова булдым. Һәм безгә килде һәм китте Марсель Махмутов. Сау булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә шушындай күңелле һәм иштәлекле әңгәмә өчен, Айгөл. Рәхмәт бик зур сиңа. Уңышлар теләп калабыз барыбызга да.